Габдулла Тукай кошларга. Курыкмагыз, кошлар, күрепсез яныгызда мин барын. Мин тимәм сезгә, фәкать сайравыгызны тыңларым. Җырлагыз сез күңелегезгә Тәңре нәрсә салганын. Мылтыгым да юк янымда, юк шулай ук ауларым. Бик тынычлап сайрагыз сез, мин тимим сезгә, тимим! Әллә иркендә торуның кадерене белмимме мин? Курыкмагыз, яхшы беләм, мин һич тә сезне ауламам. Сайрагыз, тыңлап торырмын, тын да алмам, шауламам. И ыруым! Күпме гасыр аша Тәңре сүзе сыман кадерләп, безнең нәсел башы бүре дисең. Асылыңны олан хәтерлә. Дисең, күк астында бөек дала. Бүре биләмәсе. Хак. Ышан. Шуны яклап ул җиңүгә кадәр, йә үлемгә кадәр алыша. Дисең, рухы имин, иманы нык һәм морады анык. Хөр яшәү. Шуны даулап ул җиңүгә кадәр, йә үлемгә кадәр көрәшә. Дисең, җирдә кем зынҗырын җуйган, сыртын сыдырмыйча, ертмыйча, курку да юк һәм җиңелү дә юк. Тешләре сау, соры ерткычка хак ыруым, күпме гасыр аша Тәңре дәверенә үрелеп, безнең нәсел башы бүре дисең. Асылыбыз дисең, бүрелек. Шуңа күнеп, яңа туган көнгә якты йөзем белән борылам. Курку юк дим. Һәм җиңелү юк дим. Бүрткән тамырларда шыгрым тулы бүре каны аккан ыруга.